Хайырлы иртә. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Шигырь кеше. Бийик татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көнен Татарстанда туган тел көне буларак бәйрәм итү халыкны туплап кына калмыйча, аның рухын да күтәрә. Урман эшләрендә урман, Зәй районындагы Ял паркында укытучылар кулы белән утыртылган аллея барлыкка килде. Халык зур ул, көчле ул. Авылда яшәп иҗат итүче рәссам Марат Габдрахмановның дөньяга үз карашы, үзенә генә хас самимилеге бар. Бийик татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көнен һәм туган тел көнен бәйрәм итү республикада аерым әһәмияткә ия. Әлеге истәлекле һәм мөһим вакыйгаларны барлык татар дөньясы да зурлап үткәрде. Башкалабыз Казанда узган бәйрәм мизгелләрен кабат карап үтик. 26 апрель. Улуг бәйрәм. Габдулла Мөхәммәд Гариф улы Тукаев. Габдулла Тукайның туган көне. Бәйрәм тантанасы Бийик Тукаебызның һәйкәленә чәчәкләр салу белән башланып китте. Чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм күп санлы татар җәмәгатьчелеге катнашты. Мин моны язdım. Бу гыйшкым миследер. Чөнки гыйшкым нәкъ минем шул төследер. Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер шишмә бар, якын безнең авылга авыл. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңар күрә сөям, җаным, тәнем белән. Габдулла Тукай татар халкының үткәне, бүгенгесе һәм чын ышаныч белән әйтә алабыз. Ул аның киләчәге дә. Моңа бернинди шигебез юк. Инде озак еллар буена без аның тормышын, иҗат юлын өйрәнәбез. Әле һаман да өйрәнеп бетә алмыйбыз кебек. Чөнки иҗат тирәнлеге, гомер озынлыгы белән бәйләнмәгән. Балалар бакчасындамы, әллә инде мәктәп яшендәге үсмерләрме, шагыйрәләр дисеңме, улпат язучылар авыл калалардамы, тамаша залларындамы, зур мәйданнар тоткан барлык җәмәгатьчелек күңелендә төрле телләрдә, җир шарының төрле илләрендә Тукай шигърияте яңгырый. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр, җырлаганда киешен тавыклары җырлай диләр. Мой милый друг, вот мой совет, послушай, от всех людей скрывай ты душу, что скрыто в ней один на свете ведай, один тоске и светлой мысли следуй. Менә монда инде Пушкин, Лермонтовлар дәвамчылы Тукайның иҗатында чагыла. Әйе, Габдулла Тукаебыз гомер буена үз халкым дип, туган илем, газиз туган җирем дип аның кайгысын кайгыртты, моңзарын тыңлады, шатлыгына кушылып шатлана белде. Илебез, дәүләтебез, халкыбыз Габдулла Тукайны баш иеп хөрмәтли икән, бу бөек татар халкына хөрмәт. Милләтебезнең бәгыренә сеңеп калып буыннардан буыннарга баручы иҗатка дан җырлау. Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным тәнем, шунда гына дәртләремә дәрман табам. Халык җырлары бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле ва иң бәһале мирастыр. Бәйрәм тантанасы Мин татарча сөйләшәм яшьләр оешмасы оештырган тамаша белән дәвам итте. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Гадәттәгечә, туган тел һәм Габдулла Тукайның туган көнендә дәүләт премиясе лауреатлары билгеле була. Исегезгә төшерәбез, быел Тукай премиясына 13 кандидат тәкъдим ителгән иде. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында узган тантанада аларның исемнәрен атадылар. Лауреатларны республика рәисе Рөстәм Миңнеханов тәбрикләде. Быелгы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт лауреатлары турында тулырак алдагы язмада. Туган тел көнендә республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе кандидатлары ачыкланды. Бу бүләккә быел 3 кеше лаек дип табылды. Лауреатларны Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры сәхнәсеннән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов тәбрикләде. Тукай үз әсәрләрендә халкыбызның аңына, көченә һәм мәрхәбәт булуына дан җырлый. Шын күңелдән быелгы лауреатларны котлыйм.
иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек һәм имин тормыш телим. Рәсем сәнгате өлкәсендә милли темага багышланган һәм күн мозаикасы техникасында башкарылган декоратив паннолар сериясе өчен Наиля Кумысникова, архитектура өлкәсендә Түбән Кама шәһәренең милли архитектура әсәрләре өчен Фирдәүс Ханов һәм Себердән татар шагыйре Шәүкәт Гаделшә Шуңгыл Иман капка ачканда Себерем үз җирем җыентыклары өчен бүләкләнде. Ул Себердә туып үскән шагыйрь. Аның табигате кешеләре турында яза. Кайбер шигырьләре Идегәй дастаны белән аваздаш. Бу минем өчен бик зур бүләк. Наиля Кумысникованың рәсем сәнгате өлкәсендә милли темага багышланган декоратив паннолар сериясе милләтебезнең асылын ача. Бик зур бәя, бик зур хезмәт. Безнең кожаный мозаика шул сәнгатькә внимание күбрәк булыр дип. Вот шунарга өметләнәм мин. Россиянең һәм Татарстанның атказанган архитекторы Фирдәүс Ханов Түбән Камада берничә әһәмиятле объект авторы. Бу Сабантуй мәйданы, Красный Ключ яр буе, Үзәк Җәмик мәчете, Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркы. Ул тулысы белән шагыйрьнең иҗатына багышланган. Мин әле эшлим, гаманда планнарым да әле гаманда эшләргә. Шуңа күрә Тукай бүләге бармы, юкмы, минем өчен бер этап кына эшләгән эшләргә. Шуны бергәннәр икән, мин шат. Туган тел бәйрәмендә шагыйрьләр Флора Гыйззатуллинага һәм Наил Касимга Татарстанның халык шагыйре исеме бирелүе турында игълан ителде. Шагыйрьләргә дәрәҗәле исемнең махсус билгесен Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясының күләме 1 миллион сум. Моңа кадәр әлеге премия 500 мең сум иде. Туган тел бәйрәме дәрәҗәле бүләк ияләренә яңа иҗади казанышларга этәргеч өстәсен, тарихи тамырларыбыз белән кызыксынуны көчәйтсен иде. Ләлә Зайнуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Туган тел көнен һәм бийек татар шагыйре Габдулла Тукайга багышланган истәлекле чаралар кысаларында республика рәисе Рөстәм Миңнеханов фән, педагогика һәм иҗат өлкәсе зыялылары белән дә очрашты. Очрашу Казан Кремленең Манеж күргәзмә залында узды. Татар зыялылары вәкилләре нинди тәкъдимнәр, идеялар җиткерде. Очрашудан безнең репортаж. Татар зыялылары белән очрашу Мирасханә үзәгеннән башланды. Татарстан рәисе төрки татар халкының беренче рәсемле кулъязмалардан алып бүгенге көнгә кадәр булган милли мирасы белән танышты. Моннан тыш Рөстәм Миңнехановка гарәп хәрефләре белән бастырылган борынгы татар телендәге текстларны хәзерге заман имлясына күчерү ысулы күрсәтелде. Ул ысул махсус Мирас стат программасына нигезләнгән һәм Татарстан Республикасында җитештерелгән интеллектуаль милек буларак федераль күләмдә патент теркәү узган. Татарстан Фәннәр Академиясы белән Татнефть арасында булышу турында килешү төзелде һәм алар яңадан бер шушында сканер куеп, безнең материалларны цифрлы форматка күчерү эшенә алыначак. Татарстан рәисе эшне җиңеләйтү өчен тагын бер сканер бирү мөмкинлеген әйтсә дә, әлегә ихтыяҗ юк, чөнки мондый четерекле эштә ашыгып булмый дип аңлатты белгечләр. Европа цивилизациясе язу тарихы белән бәйле проект аны кулачлаучы интернет порталын булдыруга нигезләнгән. Нәтиҗәдә гарәп телендәге кулъязмалар бердәм мәгълүмат үзәгенә туплана дип белдерде аны тәкъдим итүче Фәннәр Академиясе вәкилләре. Туган тел көнендә Татарстан рәисе белән очрашу һәм аның әлеге укытучы һәм остаз елы кысаларында үткәрелүе ул үзе бер тирән мәгънәгә ия. Димәк, без нәкъ менә кеше шәхесенә йогынты ясый торган, аны тәрбияли, аны үстерә, байыта торган, ахыр чиктә әлеге шактый катлаулы дөньяга алып чыга торган шәхескә, кешегә, укытучыга булган хөрмәт билгесе. Манеж залында дәвам иткән аралашуда Татарстан рәисе иң әүвәл Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары җитәкчелегендәге махсус комиссия эшенә югары бәя бирде. Шәхсән Марат Әхмәтовка рәхмәтләрен җиткерде. Тукай көне безгә, аның туган көне, туган телебез турында кайгыртып яшәүне искә төшереп тора. Онытмагыз дип Тукай безгә карап һәм эшләгән матур гамәлләребезгә хәер-дуга да ятадыр дип уйлыйбыз һәм шул ук вакытта кисәтә дә кадерле белегез телегезне дип әйтеп. Нәкъ менә туган теленең кадерен белүчеләр генә төпле тәкъдим кертә ала. Татар поэзиясе, татар шигърият антологиясын эшләү
Менимчә, көн тәртибендә вакыты җиткән. Вакыты җитмәсә дә, бүгеннән үк Кол Галинең тууына 850 ел тулуны бәйрәм итү. Шулай ук Татарстан галимнәренә багышланган интерактив музей ачу, чит төбәктәге туган тел укытучылары оешмасын төзү мөһимлеге турындагы тәкъдимнәр дә кертелде. Андый ихтыяҗ бар Россия күләмендә татар теле әдәбияты укытучыларына терәк кирәк. Тәкъдимнәрдән тыш, Татарстан рәисе программалары аша башкарылган ярдәм өчен рәхмәт әйтүчеләр дә булды. Россияда Татарстанга карыйлар, Татарстанга өметләнәләр, һәм инде академик фән юнәлешендә дә шушындай ук хәл. Сезгә бик зур рәхмәтлебез, һәм инде алга таба да шушы юнәлештә эшләрбез дип уйлыйм. Этнология, визуаль антропология, татар костюмы белән бәйле фәнни тикшеренүләр алып баручы галимә Динә Гатина Шафиқова этник төркем үзенчәлекләре аша милли киемебезне барлау өчен заманча аңлатмалы фотоальбомнар ясарга кирәклеген сөйләде. Татарстан рәисе әлеге фикерне хуплап, милли киемне популярлаштыруда Сабан туен искә алды. Нәрсәгә безгә Сабан туй кирәк? Сабан туйда менә төрле шул киемнәр белән киенеп чыксак, менә без нидә булдык. Сахая күтәрә булды. Бу бөтенләй икенче. Әгәр дә бу кием безгә кирәк булмаса, кемгә кирәк инде булды? Дөрес сүзгә җавап юк. Милли киемне сандыкка бикләп, татар телен кухняга кайтарып, милли үзаңны да халык санында арттырып булмый. Аны менә шушындый эшлекле тәкъдимнәр һәм аларны чынга ашырып кына хәл итәргә мөмкин. Булар эшләнә торган. Бу эшләп булмый торган бер мәсьәлә дә юк менә. Бүген сез әйткән бөтен фикерләр, алар барсы да бездән тора. Без моны теләсәк, барсын да эшли алабыз. Киңәшле эш таркалмас. Татар зыялыларының Татарстан рәисе белән күзгә-күз аралашып, милли мирасыбызны саклау һәм үстерү мәсьәләләрен барлавы, бигрәк тә аның шишу юлларын тәкъдим итү ким дигәндә киләчәккә өмет һәм ышаныч уята. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Туган тел көнен һәм бийек татар шагыйре Габдулла Тукайга багышланган истәлекле чаралар республиканың барлык район шәһәрләрендә дә киң кылач белән билгеләп үтелде. Күргәзмәләр, шигырьләр уку, төрле мәдәни акциялар оештырылды. Буа районында узган бәйрәм мизгелләре турында алдагы язмада. Тукай безнең йөрәкләрдә. Яшьләр паркында халкыбызның бийек шагыйре Габдулла Тукайның тууына 137 ел тулуга багышланган традицион шигърият бәйрәме узды. Тукай исеме һәрвакыт бүйек булды һәм бик күп татарларның, миллионнарча татарларның дип әйтик. Ул безнең Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдәге татарларның да кумиры булып, туган телебезне яшәтүче юлбашчыбыз булып та истә калган шәхес бит әле. 50-гә якын кеше, балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, укучылар, укытучылар, җирле шагыйрьләр сәхнәгә күтәрелеп Тукай әсәрләрен, аңа багышлап язган шигырьләрен укыдылар. Елдан-ел таныла баручы әлеге конкурска балалардан барлыгы 300-гә якын гариза килгән. Үзәк китапханәдә үткәрелгән сайлап алу турыннан соң 100-гә якыны җиңүче дип табылды, дип сөйләде район үзәк китапханәсе директоры урынбасары Дилбәр Сидикова. Аларга бүйек шагыйрь туган көндә муниципаль район башлыгының мактау грамоталары һәм бүләкләр тапшырылды. Китапханәдә әлеге бәйрәмгә багышлап рәсем һәм декоратив гамәли сәнгать конкурсы да үткәрелә. Анда да балалар актив булганнар. Барлыгы 50ләп эш кабул ителгән. Җиңүчеләр билгеләнгән. Аз яшәсә дә Тукай бик күп язган бугай. Шигырь әкиятләрен сөйләргә дә бик уңай. Җырларын да беләбез, талантын да күрәбез. Бәйрәмнәрдә без аны чәчәкләргә күмәбез. Дөрестән дә Тукай безне берләштерә, без тукайлы халык, без мәңгегә шулай булып калырга тиеш тә. Телебезне яратык һәм аны киләчәк буынга тапшырыйк. Әлеге бәйрәм әлбәттә инде Тукай шигыренә язылган туган тел җырыннан башка узмый. Быел аны Аленушка балалар бакчасының музыка җитәкчесе Ләйлә Кадырова үзенең шәкерте Ислам Гайнетдинов белән башкарды. Аларга бәйрәмдә катнашучылар һәм тамашачылар бердәм булып кушылды. Ания Гыйбадуллина, Әлфия Шәрәфетдинова, Татарстан яңалыклары, Буа районы.
Башка темаларга күчәбез. Бу көннәрдә башкалабыз Казанда илдәге бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкилләренең 20-нче юбилей съезды үз эшен дәвам итә. Съездның төп темалары турында делегатларга мөрәҗәгать итүдә Россия президенты Владимир Путин әйтте. Аның мөрәҗәгатен Россия президенты каршындагы бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Мария Львова Белова укыды. Көнүзәк сораулар арасында медицина ярдәме, туганнар тәрбиясеннән мәхрүм калган балигъ булмаганнарның сәламәтлеген профилактикалау, мәктәпләрдә һәм интернетларда медицина хезмәте күрсәтү системасын ныгыту. Барлык нечкәлекләр турында чираттагы язмады. Балаларның сәламәтлегенә илдә нинди зур әһәмият биреләчәге турында илнең 10 төбәгендә пилот проект оештырылачак. Шул исәптән балигъ булмаганнарның репродуктив сәламәтлеген саклау буенча Татарстанда да оештырыла. Киләчәктә бу проект бөтен Россия буенча таралыр дип көтелә. Бала хукуклары буенча федераль омбудсмен тәкъдимне хуплады. Ә ил омбудсменнары алдында торган төп бурычларны Россия президенты Владимир Путин билгеләде. Аның мөрәҗәгатен Мария Львова Белова укыды. Татарстан всегда был передовым регионом, здесь отрабатывались инновационные практики, здесь внедрялось все лучше. Сегодня мои коллеги и специалисты из разных министерств и ведомств смогут посмотреть всю линейку помощи медицинской, детской, которая находится в Республике Татарстан. Барлыгы федераль омбудсмен аппаратына 2022 елда 1000-гә якын мөрәҗәгать килгән. Сүз медицина препаратлары белән тәэмин итү, дәвалау һәм ашыгыч хастаханәгә озату турында бара. Важным и своевременным было решение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о создании фонда поддержки детей с тяжелыми, жизнеугрожающими и хроническими заболеваниями «Круг добра». Было бы очень значимо и важно, чтобы данная поддержка распространялась и на взрослое население. На самом деле для бюджетов субъектов это непосильно. Сириядагы һәм махсус хәрби операция зонасындагы кешеләргә ашыгыч ярдәм күрсәтүне үз өстенә алган табибларны йөзләгән кешенең гомерен һәм сәламәтлеген коткарган өчен бүләкләделәр. Зал аягүрә басып кул чапты. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Тирә-юныбызга ям бирүче, сулар һавабызны чистартучы агач куаклар утырту изге эш. Бу көннәрдә оешма предприятие һәм мәктәп коллективлары агач утырту буенча өмәләрдә катнаша. Шундыйларның берсе Зәй районында да узды. Биредә педагоглар аллеясы барлыкка килде. Зәй педагоглары Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында агач утырттылар. Изге эштә Зәйдәге хәбәрчебез Әдилә Борханова да катнашты. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының икенче өлешендә укытучылар агач утырта. Биредә хәзер педагоглар аллеясы барлыкка килә. Бу укытучы һәм остаз елы уңаеннан оештырыла. Игелекле эштә район җитәкчелеге дә катнаша. Агачның төп битлары кайын була инде ул и спире дигән куа агачлары. Алла бирсә, алар барсы да тиз үсә торганнар. Без үзебезнең дәвердә яшәүшендә аларның барсын да күрәчәкбез. Вот эта корневая часть должна всегда оставаться там внизу. Аллеяга беренче кайынны мәгариф идарәсе башлыгы үзе утыртты. Данную акцию мы тоже хотим запечатлеть. Биредә без укучылар белән берлектә үз кулларыбыз белән аллея утыртабыз. Киләчәктә үсеп килүче буын шушы парк буйлап узганда үз укучыларын искә алсын дип телибез. Бакча мөдирләре, мәктәп директорлары бердән булып 300 төп кайын агачлары, куаклар утырталар. Төремкәй балалар бакчасы җитәкчесе Рәзинә Борханова бу эшне әһәмиятле чара дип саный. Районыбыз табигатын тагын да ямьле итүне үзебез кайгыртырга тиешбез дигән фикердә. Бүгенге чарада катнашу, агач утырту безнең өчен җитәкчеләр өчен зур әһәмияткә ия. Шәһәребезне яшелләндерү, чисталыкта тоту педагогларның иң беренче эше һәм үсеп баручы буынга үрнәк булу бездән башлана. Укытучыларга легенда 17 студентлар отряды да бик теләп булышты. Алар арасында да булачак педагоглар бар. Педагоглар аллеясына яшьләр дә үз өлешләрен кертте. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сүзне Динә Нәҗметдиновага бирәм.
Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмендинова. Республикада язгы кыр эшләре азагына якынлаша. Агрономнар алдан ук яхшы уңыш турында сүз алып бара. Ләкин ашлыкның түбән бәядән сатылуы гына аларны борчуга сала. Бүгенгә Россия амбарларында 250 миллиард сумлык ашлык запасы саклана. Татарстан фермерларының 6 миллиардлык запасы бар дип санала. Артык запаслар саклау уңай нәтиҗәгә китермәскә мөмкин. Республикада язгы шәшү эшләре бара. Июльдә көздән шешелгән уҗымнар өлгерәчәк. Мамадыш фермеры Марс Юнусовның складларында 1,5 тоннадан артык ашлык ята. Есть покупатель по 6 рублей с НДС. Если у нас себестоимость зерна обходится где-то 7-8 рублей, Ашлыкны салымында кушып 6 сумга сатып алучылар бар. Ләкин бит аның үз кыйммәте 7-8 сум. Безгә бөтенләй файдасы тими. Тагын 400 гектар җирдә шәшү эшләре көтелә. Аннары нишлисе булыр? Шушы көннәрдә Дәүләт Думасында сөт һәм ит терлекчелеген үстерүне законнар белән тәэмин итү темасына Аграр мәсьәләләр комитетының парламент тыңлаулары узды. Биредә ашлык һәм сөт сатып алу бәяләре турында фикер алыштылар. Видеоконференция режимында уздырылган очрашуда Татарстан Дәүләт Советының профиле комитеты җитәкчесе Азат Хамаев та катнашты. Надо определиться, какое зерно мы сегодня храним. Это первое. Второе. Какое зерно, о каких объемах и какое зерно мы хотим реализовать. Сегодня такую статистику и такого вопроса, вчера даже вопрос задавали, никто на этот вопрос не ответил. Билгеле сәбәпләр аркасында без җыеп алынган рекордлы уңышны читкә чыгарып Африка илләренә сата алмыйбыз. Көнбатыш илләре шулай ук Россиягә каршы чыга. Тагын бер проблема – минераль ашламаларны да кулланучыларга җиткереп булмый. Россия крестьян-фермер хуҗалыклары ассоциациясе башлыгы Владимир Плотников игенчеләргә чаралар пакеты белән ярдәм итәргә мөмкин дип ышана. Экспорт чикләүләреннән тыш аларның чыгымнары да артты. Рөстәм Миннеханов авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләре белән аралашу барышында күптән түгел Беларуста күргәннәре белән уртаклашты. Мы смотрели в Беларуси по глубокой переработке зерна, очень интересный проект. Может быть, даже, если вам будет интересно, мы договоримся. Чтобы стабилизировать волатильность рынка зерна и молока, нам нужна глубокая переработка. Другого пути нет. Бу көннәрдә республика районнарында терлекчелек юнәлеше буенча йомгак ясау һәм алда торган бурычларны билгеләү максаты белән зона семинар киңәшмәләре уздырылды. Мондый эшлекле очрашу Алексеевск районында үткәрелде. Аны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов уздырды. Хуҗалыкларда ветеринария иминлеген тәэмин итү, сыерларны ашату һәм үрчетүне оештыру буенча актуаль мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмендинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Халкыбыз талантларга бай. Җырчылар, биючеләр, төрле уен коралларында уйнаучылар үз һөнәрләрен сәхнә ярдәмендә халыкка танытсалар, рәссамнар күләгәләре калып килә. Соба районының Тимершык авылында яшәүче рәссам Марат Габдрахимов картиналар иҗат итә, шәҗәрәләр ясый, кабер ташларына яза. Аның иҗат җимешләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Бала чакта кем генә төсле каләмнәр, буяулар алып рәсем ясамаган. Нәни чакта ясаган әти-әниемнең портреты, зәңгәр күк йөзе, кояш, чәчәкләр барысы да искиткеч. Ә үзебез иң оста рәссам булып тоелганбыздыр. Ләкин бик сирәкләр генә рәссам булып китә. Тимершык авылында яшәүче Наил абый һәм Мәгъмүрә апаның 6 баласы да рәсемне бик оста ясый. Ләкин маратлары өчен ул һөнәргә яшәү рәвешенә әйләнә. Мин дә инде укыган вакытта инде укытучылар да куша инде бала чактан шул стенографиялар чыгарып, шундый эшләр эшлим инде. Бүгенге көндә ул Саба интернат мәктәбендә балаларга шушы юнәлештә белем бирә. Сугыш ветераны Габдрахим бабай картинасы гаилә өчен аеруча якын, кадерле. Габдрахим бабайны мин 2 ел элек эшләгәнем. Ул үзе сугышта катнашып инде, окопта ятып, бер аягын өшетеп, теге бер аягын кискәннәр яның. Бер аяк белән кайткан инде ул. Хәзер шәҗәрәләр ясату актуальгә әйләнде. Монысы бик зур җаваплылык, төгәллек таләп итә торган эш. Бөтен кеше белән дә бер төсле булып чыкмый бит инде. Кемдер схемасын менә үзе ясап килә. Теге исемнәрен куеп, бабасының исемен куян да
атасының исемен, баласының исемнәрен куя. Кайсы бер кеше список кынап килә инде, например. Аның инде схематик рәвешендә башта уйларга кирәк бит инде. Марат Габдурахмановның тагын бер җаваплы да, игелекле дә эше турында әйтеп үтәргә кирәк. Ул кабер ташлары яза. Тимершик авылында яшәүче рәссам Марат Габдурахманов өчен рәсем ясау ул һөнәр, хобби гына түгел, күңел халәте. Шуңа да аның һәр картинасында яктылык, җылылык, матурлык бер бөтен булып яши. Фәннур Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин Шулпан Әмирей сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Иртәгә иртәнге 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.